Металл һәм пластик калдыклар юл буенда аунап ята. Алыстарак машинадан калган зур тимер өеме, каты бәрелүдән җиңел машина юл читенә очкан. Бу Әлмәт-Оренбург трассасы. Автоинспекция вәкилләре һәм оператив хезмәткәрләр машинаның кисәкләрен җыя. Һәлак булучылар менә шушы автомобильдә хәрәкәт ителәр һәм без хәзер дә аларның шәхси әйберләрен күрә алабыз. Мәсәлән, менә бу бейджик, ирод сумкасы һәм башка шәхси әйберләр. Бейдждагы язуга караганда, бу автомобильдә Сөләймановлар гаиләсе хәрәкәт иткән булырга мөмкин. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматы буенча, алар Казанга Оренбургтан килгән. Гаиләнең юлга төнлә чыгып китүе ихтимал. Фаҗига иртәнге 5-нче яртыда була. Kia Rio машинасының 42 яшьлек йөртүчесе каршы як полосага чыккан. Ул үзеннән алда барган машинаны узарга җыенмаган. Беренчел мәгълүмат буенча, гаилә башлыгы рульдә барганда йоклап киткән һәм зур тизлектә фурага килеп бәрелә. Ират үзе, аның 42 яшьлек хатыны һәм 22 яшьлек кызлары шунда ук һәлак була. Водитель автомобиля Kia Rio 1982 года рождения. Kia Rio автомобиленең 1982 елгы йөртүчесе узу тыелган дигән юл билгесе куелган урында куркыныч булмаган тизлекне сайламаган һәм каршы як полосага чыккан. Аның машинасы Iveco йөк автомобиле белән бәрелешә. Дорожного знака 320 обгон запрещен. Выехал на полосу встречного движения без цели обгона, где совершил столкновение с грузовым автомобилем Iveco. Без авария урынына килгәндә инспекторлар йөк машинасының кабинасын сүтә иде. Фураның алгы өлешенең яртысы юк. Беренчел мәгълүмат буенча, бу автомобиль Казаннан чыгып киткән була. Шофер үзе фаҗига урынында юк иде. Без ачыклаганча, ул табиблар ярдәменнән баш тарткан. Һәлакәт буенча тикшерү оештырылган, аның барышын Әлмәт прокуратурасы үз контроленә алды. Органы полиции будут проверять все обстоятельства произошедшего. Полиция хезмәткәрләре фаҗиганың барлык сәбәпләрен тикшерәчәк. Кем, кайдан һәм ничек барган, аварияның шаһитларын эзлиләр. Йөк машинасы йөртүчесеннән сорау алыначак. Хәзерге һәлакәт булган урын тулысынча тикшерелде. Аварияның якынча схемасын төзеделәр. Уже сделаны осмотр места происшествия, составлены схемы. Кирәкле тикшерүләр ясалганнан соң җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителәчәк. Әлмәт районыннан Надилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.